Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Barcha maqtav hamd sanalar bizni yo'qdan bar qilib, bizni rizqlantirib turuvchi, turli ne'matlar bilan suyundirib turuvchi Rabbimiz Alloh subhanahu va taolaga tegishli ham bizni jannatga ilta turgan turli izgilik yo'llarini o'rgatib qoldirgan suyukli payg'ambarimizga ko'nglimizdan chiqqan salovat shariflar borib erishsaydi. Kechagi darsda biz endi сөйләшкән идек, Allohni esda tutuv, har doim uni zikr etuv турында. Bugun endi сөйләшеп китербез иң xayrli zikrlarning birsi bo'lgan һәм бигрәк тә Рамазан ayında ayırım аңа фазилат бирелгән Qur'an укып аятлары турында фикерләү, уйлану. Рамазан ayında гына түгел, гомумән бүтән айларда да мөмин мусульман кешесе Аллаһ Тәгаләнең шушы илаһи сүзләрен укып фикерләргә, уйланырга һәм тормышында ашырырга, омтылырга бурычлы. Рамазан ayında Qur'an уку, аның аятлары белән уйлану тагын да күбрәк әһәмияткә лаеклыгын Аллаһ Тәгалә Qur'анда сызыклады һәм Бакара сүрәсендә әйтте: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ди. Кешеләргә ди туры юлны күрсәтүче, хидаятны ачык бәян кылучы һәм дөресне ялганнан айыручы Qur'an китабы ди шушы Рамазан ayında иңде ди. Менә шуңа да Рамазан ayında бу илаһи китап иңгәнгә күрә без Рамазан ayında тагын да Qur'анга вакытыбызны багышлауны күбрәк бирергә, омтылырга тиешлебез. Чөнки Qur'an ул иң хәерле, иң дөрес, иң файдалы сүзләрнең берсе һәм иң хәерле, фазилатлы китапларның берсе. Һәм шулай ук ул иң хәерле кешеләрнең берсенә иңгән сөекле Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә шушы Qur'анда безгә хәтле булган, безгә гыйбрәт булган, безгә үрнәк алырдай файдалы кыссалар, шушы кыссалар белән инде гыйбрәтләнеп, тормышыбызда кулланып, бәхеткә ирешер өчен без менә бу китапны күбрәк укып, фикерләп, мәгънәләренә төшергә, омтылырга кирәк. Һәм менә безнең өстәдә инде шушы китапны олыклау, аңа ихтирам белән карап, безнең төп бурычыбыз булып тора. Һәм галимнәр әйтә, менә шулай Ибн Мас'уд, беләбез инде, иң улуг сахабаларның берсе, аның шундый алтын сүзләре бар. Менә Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәтеңне беләсең килсә ди, менә син Аллаһтан чынлап торып яратасыңмы? Яратуың ни дәрәҗәдә икәнен беләсең килсә ди, нәрсә ди? من كان يحب أن يعلم أنه يحب الله عز وجل فليعرض نفسه على القرآن دي فإن أحب القرآن فيحب الله عز وجل فإنما القرآن كلام الله عز وجل دي. Кеше ди карасын ди Qur'анга мөнәсәбәтен ди, Qur'анга ди яратуын ди. Әгәр дә Qur'анны ярата икән ди, ихтирам итә икән ди, монда ярата дигән сүз ул мин яратам дип кенә әйтү түгел. Biz бит инде кешегә дә яратам дибез икән, әле ул яратам дип кенә бик ышанып бетми, шулай бит. Яратуны безгә дәлилләргә расларга кирәк. Бүләкләр биреп, матур сүзләр әйтеп, ихтирам белән сүзләрен тыңлап, ярдәм итү. Һәм шулай ук ди, менә Qur'анга да яратасың икән, Qur'анны менә укыйсың килеп тора икән, аны тыңлыйсың килеп тора икән, мәгънәләрен төшенәсең, менә тәрҗемәләрен укыйсың, нәрсә әйтә икән Раббым Алла, менә шулай инде сусау бар икән. Bildi, sen Allahu Teala'ni yaratasın. Çünkü Kur'an o Allah'ın sözleridir.
Аллаһның сүзләрен ярату ди, бу дәлил ди Аллаһ Тәгаләне яратуга да инде. Шулай ук бер галим әйткән, әгәр дә без ди менә чынлап торып, калепләребез ихлас, пак, саф булса ди, без Куръанны тыңлап туя алмас идек ди. Ә менә калепләребез авырту булган аркасында ди, төрле шик-шөбһәләр булу сәбәпле ди, безгә Куръаннан тыш башка нәрсәләр тыңлыйсы килә ди. Башка нәрсәләрне ди тыңларга сусап торабыз ди, Куръанны түгел ди. Бу мөмкин дә бит Куръанны тыңлаган караганда кеше җырны, музыканы күбрәк тыңлый. Шулаймы? Куръанны тыңларга мөмкин, әмма ләкин Куръанны тыңлый башласа, йокысы килә башлый, авызы ачыла, арып китә. Куръанны сүндерә, музыка куя. Музыка тыңлаганда инде шайтан килә, нашат бирә, рәхәт. Ә Куръанны тыңлый алмый. Ни өчен? Менә бу бер галәмәт була безнең калбыбызда шушы шир авырту булуы. Чөнки менә шушы галимнәр сүзе буенча, әгәр дә ди калепләребез сәламәт булса ди, без һәр вакытта да сусап Куръанны менә тыңлыйсы килеп торыр иде. Менә без аңа сусар гел менә йөрәгебез таләп итәргә, тыңла, мәгънәләрен белергә тырыш, төшү, нәрсә әйтә, нәрсәгә чакыра ди. Һәм менә шуның белән инде без үзебезне, калбыбызны, күңелебезне чагыштыра алабыз. Нинди хәлдә безнең калбыбыз? Сәламәтме, авыртумы? Шуңа күрә менә бу безнең галимнәребез, сахабалар, табигъиннар, алар шушы Куръанга бик каты әһәмият биргәннәр, бигрәк тә шушы Рамазан аенда аны укырга омтылганнар. Һәм иң беренче әле менә Пәйгамбер саллаллаһу безгә үрнәк, һәм һәр көнне Җибрил фәрештә килеп, һәр төнне аңа Куръанны өйрәтә торган булган. Пәйгамбер саллаллаһу инде Җибрил фәрештән Куръанны өйрәтеп, сахабаларга җиткерә торган булган. Бу хадис безнең Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Ибн Аббас риваят кыла, кана Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям аҗвадан нас ва кана аҗваду ма якуну фи Рамадан حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن فلا رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من ريح المرسلة دي. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bik yumart kişiydi de. Ama lakin de Ramazan ayında anın yumartlığı de tağın da katıra artaydı de. Hem Cibril fəriştə de hər tünni kiləydə de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı öyrətəydi de. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şunun bilen vağazlanıb indi de tağın da ımtılaydı kübrək hayırlılıklar, izgiliklər işlərgə de hatta de tiz isətiran jildən də tizrək de. Jil bitini minə bugün bigərək də jilli kün buldu. Şulayma jil nişik qatı itib işdi anda şüplərini işirtdi şunun tiz. Менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям шушы җилдән дә тизрәк иде, нишле иде, омтыла иде, изгелекләр кылырга. Һәм шуңа күрә Рамазан бу хадистән без нәрсә алабыз? Юмартлык турында әле без икенче сөйләшәчәкбез. Бу хадистән безгә кирәкле мәгълүмат ул нәрсә? Пәйгамбер һәр төнне Җибрил фәрештә килеп Кур'ан өйрәтә. Һәм менә шуңа да Рамазан аенда фазилатлы булып тора. Her günü bigрәк тә төнне Кур'ан уку. Ул намазда булсынмы, яки намаздан тыш аерыммы? Чөнки бу Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның бер сөннәте булып тора. Һәм менә галимнәребезгә кайтсак, шул сахабаларга, табигъиннарга, алар Рамазан аен Кур'анны бик күп укый торган булганнар. Мәсәлән, Катада рахимахуллах يختم في كل 7 دائما وفي رمضان في كل 3 وفي 10 أواخر كل ليلة دي. Ул ди мондый айларда ди һәр атнада Кур'анны хатым кыла торган, Кур'анны бер укып чыга торган булган ди. Рамазан ае җиткәч ди һәр 3 көндә
Кур'анны укып чыга торган булган ди. Рамазанның соңгы 10 көнлегенә кергәч инде бер төн эчендә ди Кур'анны укып чыга торган булганнар ди. Һәм шулай ук Имам Зухри ди, әгәр дә Рамазан ае керсә ди, ул әйтә торган булган ди, бу айды күп итеп Кур'ан укый торган һәм кешеләрне ифтар кылдыра торган, ашата торган ай дип әйтә иде ди. Һәм Имам Малик та әгәр дә Рамазан ае керсә ди, ул ди менә бу гыйлем бирү мәҗлесләрен, хадисләр өйрәнү мәҗлесләрен калдыра иде һәм күп итеп Кур'анны укый фикерли башлый иде. Һәм шулай ук Суфиян ас-Саури әгәр дә Рамазан ае керсә ди, ул күп кенә гыйбадәтләрен калдырып, шушы Кур'анга утыра иде. Кур'анны күбрәк укырга, фикерләргә тырышырга. Һәм менә бу Кур'анны уку дигәндә һичшиксез инде Кур'анны тырышырга кирәк, аңлап, фикерләп, мәгънәләренә төшенеп укырга. Әйе, гарәпчә белмибез икән, әлхәмдүлилләһ, инде бүгенге көндә тәрҗемәләр бик күп, татар телендә дә, рус телендә дә. Кемгә инде нинди тел уңайлырак, шул телләрне карап, бер бит укыдык икән, безгә укырга кирәк тәрҗемәсендә. Чөнки Кур'анның максаты әле ул уку гына түгел. Әйе, укып без һәр хәреф өчен әҗр савап алабыз. Бер хәреф өчен 10 әҗр савап алабыз. Ләкин әле Кур'анның максаты чиста уку гына түгел, менә Аллаһ Тәгалә нәрсәгә чакыра, нәрсәдән тыя, нәрсәдән гыйбрәт алырга безне чакыра, шуларны фикерләп, уйланып, мәгънәләренә төшенеп, тормышта куллану өчен без аны укыйбыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә күп кенә аятларында әйтә, без кайбер аятларны карап китербез. Сад сүрәсенең 29-нчы аятында Китабун анзалнаху илейка мубаракун лиятадаббару аятихи ва лиятазаккара улул албаб. Шушы мубарак китапны ди без сиңа иңдердек ди, аның аятларын уйлап, фикерләп, вагазлансыннар өчен ди. Менә бу аят дәлил булып тора, Кур'ан әле ул чиста уку гына түгел, уйлап, фикерләп, мәгънәләренә төшенеп, аның белән вагазланып, тормышыбызда яшәр өчен. Чөнки коры гына уку булса, без әле калепләребездә булган төрле ширләргә шифа тапмаячакбыз. Без туры юлны батыл юлдан аермаячакбыз. Менә шушы Кур'анны укып, біз хидаят ишекләрен ачабыз. Шушы Кур'анны укып, фикерләп, ул аятлар безне чакыра төрле-төрле изгелекләр кылырга һәм шулай капма-каршысы төрле бузык, гынахлы гамәлләрдән тыя. Кур'анны укып, безнең калбыбыз иман нуры белән нурлана, Аллаһны таный башлый, чөнки бик күп аятлар Аллаһ Тәгалә турында безгә бәян кыла, аның исемнәрен, аның сыйфатларын. Һәм безне чакыра нишләргә? Җәннәт юлына, игелекле, файдалы гамәлләр кылырга. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә үзенең газабы белән дә куркыта. Һәм менә шушыларны инде укып, кеше нишли, иманын куәтли, дини мәгърифәтен арттыра һәм тормышын инде яхшы якка үзгәртә. Һәм шулай Исра сүрәсендә дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: «Инна һазал Кур'ана яһди лиллати хи aqwamu ва юбашширул муъминина аллазина яъмалуна салихати анна лахум аҗран кабира». Дөреслекдә бу Кур'ан хидаяткә алып бара ди, һәм иң дөрес юлны күрсәтүче китап ди. Һәм мөмин мусульманнарны ди шатландыра ди, нәрсә белән ди? Иң улуг әҗр белән, ягъни җәннәт белән. Кемнәр инде шушы китапка ияреп, изге, хәерле, игелекле амәлләр кылса ди. Һәм шулай Мухаммад сүрәсенең 24-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Кур'анның мәгънәләре турында уйланырга чакыра һәм
Bizне кисәтә, әгәр дә без уйланмыйбыз икән, фикерләмибез икән. Афала ятадаббарунал Кур'ана ам ала кулубин aqfaluha ди. Сез дә Кур'ан белән уйлап, фикерләп карамыйсызмы әллә ди? Әллә сезнең калыпларыгызда йозак иленгәнме ди? Бу аятта да шакыра Аллаһ Субхану ва Тааля Кур'анның аятлары белән уйланырга. Ничек уйланабыз инде? Әйткәнемчә, менә укыган битләребезне, укыган сүрәләребезнең тәрҗемәләрен карап, мәгънәләренә төшенергә тырышу. Менә бу була уйлану. Шулай ук Ниса сүрәсенең 82-нче аятында Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند الله غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا ди. Инде Кур'ан белән уйланмыйсыңмы әллә ди? Ягъни тагын монда Аллаһ Субхану Тааля безне кисәтә. Нишләпсез уйланып карамыйсыз ди Кур'ан белән ди. Әгәр дә ди ул Аллаһ Тааля тарафыннан иңдерелмәгән булса ди, анда бик күп хилафлыклар, ягъни туры килмәгән мәсьәләләр күрергез ди. Әмма ләкин Кур'анда шундый идеал бар яктан да туры килгән китап, бернинди кимчелек, бернинди төгәлсезлек юк. Һәм кеше дә инде әгәр дә шушы Кур'анны да уйлап, фикерләп ди укысалар ди, аларның калыпларына иман керер иде. Алар тагын да Аллаһка якынайырлар иде, тагын да динне ныграк тота башларлар иде һәм күфрлектән, гынаһлы гамәлләрдән ерагайырлар иде. Кеше менә уйлап, фикерләп карамаганга күрә Кур'ан белән инде ул төрле гынаһлар кыла, күфрлеккә бата, төрледән-төрле яман эшләр эшли. Чөнки менә бүгенге көндә дә күрәбез, кызганычка каршы Кур'анны укыган мусульманнар бар, укый, әмма ләкин ул укыган аят белән ул яшәмий. Ул укый аны, дөрес итеп тә укырга мөмкин, бөтен теге махариш, дөрес итеп хәреф чыгару юллары белән дә таҗвид кагыйдәләрендә кулланып, матур да, моңлы да укырга мөмкин. Әмма ләкин Аллаһ Тааля менә, мәсәлән, рибадан тыелды. Чөнки кемдер рибаны калдырмый ди, ул Аллаһка Бакара сүрәсендә бик күп аятларында әйтә шулай бит. Кем рибадан тыелмый, Аллаһка һәм аның Расулына сугыш белән чыга ди. Ул аятларны укый, дөрес укый. Ләкин ул тыелмый рибадан. Менә бу кеше инде Кур'анны хакын биргән, Кур'анның максатын үтәгән кеше булмый. Әйе, ул бәлки алыр шушы укыган аятлар өчен әҗр савап. Әмма ләкин Кур'ан кыямәт көндә каршы булачак. Син мине укыдың, әмма ләкин мин белән яшәмәдең ди. Һәм менә бундай уку безгә файда китермәскә мөмкин. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тааля тыелды. Укый, дөрес итеп ук, әмма ләкин тыелмый. Һәм шулай ук хакыйкый мусульман инде шушы аятларны укыгач нишли ул? Менә Әнфәл сүрәсендә сүрәтле хакыйкый мусульман Кур'анны укып нишләргә тиеш? Әнфәл сүрәсенең 2-нче аятында әйтә: кемнәр ди чын мөмин мусульманнар ди? Ни өчен мөминнәр ди? Монда мөмин ди, мусульманнар дими, чөнки мөминнең дәрәҗәсе өстенрәк. Мусульман ул намаз укый, ураза тота, менә шушы аятларны да укый, әмма ләкин шушы аятлар белән яшәмичә мусульман. Ә мөмин аның дәрәҗәсе өстенрәк. Мөмин ул инде менә укыган аят белән яшәүче, шушы Аллаһ Тааля тыйганнардан тыелучы, Аллаһтан куркучы. Ул мөмин, ул иманы нык кеше. Ул Аллаһ Тааля иман итәргә чакырган 6 баганасына бер шиксез ышанучы, шундый тақвалы кеше. Ул мөмин дип атала. Ул мусульманнан өстенрәк. Һәм Аллаһ Тааля менә шуларны сүрәтләп әйтә. Әнфәл сүрәсе 2-нче аятында: "Иннамал муъминуна аллазина иза зукираллаһу ваҗилат кулубухум ва иза tuliyat алейхим аятуху задатхум иманан ва ала раббихим ятаваккалун." Мөмин дөреслекдә мөминнәр ди, алар ди кемнәр ди? Әгәр дә Аллаһны исләренә төшерсәләр ди, Аллаһны зикр итсәләр ди, аларның калыпларында ди менә бу хушуклык, курку баса ди, биләп ала ди. Һәм нәрсә ди? Әгәр дә инде безнең аятлар укылса ди,
шушы Коръән аятләре ди. Аларның иманнары куәтләнә ди. Һәм алар Раббысына ди тәвәккәллиләр ди. Әгәр дә чынлап торып Аллаһ Тәгаләнең шушы аятләрен укыла, ишетәбез һәм тәрҗемәсен карыйбыз икән, безнең иманнар куәтләнеп китә икән, һәм әгәр дә җәһәннәмнән кисәтә торган аятлар була икән, без куркабыз икән, гөнаһлардан тыелабыз икән, төрле бузык фәхиш гамәл кыласыбыз килә икән, бу аят безгә ирешеп тукта, аят Аллаһ Тәгалә әйтә бит дип тыелып кала икән. Әлхәмдүлилләh, менә безнең әле калб димәк яши дигән сүз. Әле ул тере дигән сүз. Әгәр дә киресенчә игътибар итмәсәк, әйдә, ярый инде безгә дип, бәрәбер анда алып барып куялар, берсе дә инде чүплеккә атып атмыйлар, бәрәбер шулай күмәчәкләр, нәрсә булса да булыр дип инде, гафиллектә булабыз икән, димәк безнең инде калбыбыз, үзебез булса яшәсәк тә үлгән калб була. Әгәр дә шушы аятлар безнең калбкә тәэсир итми икән. Һәм шулай ук, әгәр дә без Коръәнне калдырдык икән, фикерләмибез, уйламыйбыз икән, әйткәнемчә, инде кыямәт көнендә безгә каршы булачак. Әл-Коръән хуҗҗәту лак ау алейк диде Пәйгамбәр. Коръән ди, яки кыямәт көндә сиңа шәфәгатьче, сине яклаучы була. Раббым, ул синең китабыңны укыды, фикерләде, төшенде һәм аның белән яшәргә тырышты дип сине яклаячак, җәннәткә керт. Яки Раббым китабыңны укыды, әмма ләкин син белән яшәмәде, син тыйганнардан тыелмады, син кушкан, әмер иткән инде гыйбадәтләрне ул үтәргә омтылмады дип сиңа каршы булачак. Һәм шулай ук хәдисне тагын да дәлилли Таһа сүрәсенең 99-101 аятләре: "Ва кад атайнака мин ладунна зикра من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وسألهم يوم القيامة حملا." ди. Без сиңа ди шундый илаһи китап индердек ди. Һәм кем аңардан инде ди йөз чөерсә ди, шушы Коръәннән инде ерагайса ди, нәрсә дигән сүз? Укымый, фикерләми, мәгънәләренә төшенми, менә шушы китаптан йөз чөерү була. Ул кыямәт көнендә үзенә авыр йөк алучы булыр ди. Һәм аңарда ди кыямәт көнендә инде бик каты җәза булыр ди. Шушы кешегә инде. Шуңа күрә менә бу аят булып тора, кем Коръән белән фикерләми, аның белән яшәми, менә кыямәт көнендә бик авыр йөк алган булыр, бик каты җәзалар каралган булыр ди. Һәм шулай кем Коръәннән ди читләшә ди, укымый ди, фикерләми ди, мәгънәләренә төшенми икән ди, Аллаһ Тәгалә шулай Таһа сүрәсенең 124 аятында мондай кешене тасвирлый: "Ва ман а'рада ан зикри фа инна лаху ма'ишатан дакнан ва нахшуруhu yawmal qiyamati a'ma." Кем Коръәннән ди, шушы безнең бик зикребездән ди, баш шишсә ди, укымаса, фикерләмәсә, мәгънәләренә төшенмәсә, аның белән яшәргә тырышмаса ди, без аны ди борчу, мәшәкатьле, гөл күңелендә тынгысыз булган тормышта яшәтәчәкбез ди. Хәтта аның менә күңелендә дә шундый тынгысызлык булачак. Тар тормыш булачак. Һәм кыямәт көнендә ди без аны кабереннән сукыр кебек, бер нәрсә күрмәгән кеше кебек ди торгызачакбыз ди. Менә бу аятлар инде бөтенесе дә күрсәтә Коръәнне максаты фикерләп, уйлап, аның белән яшәр өчен индерелгәне турында. Менә кызганыч, безнең күбебезнең максаты Коръәнне дөрес итеп укырга гына өйрәнү. Тәфсирен сөйли башласаң, әйдә укыйсы бар бит әле, әйдә бу кагыйдәне өйрәнмәдек бит әле дип, Коръәннең максаты аның белән яшәү, уку гына түгел. Дөрес, төгәл тәҗвид кагыйдәләре белән уку да кирәк. Әмма ләкин шуның белән бер рәттән бер тигез дәрәҗәдә бара,
аның белән яшәү, гамәлгә ашыру. Bir галим әйтә: "Фәлә шәй анфа лил-калби мин қирааты Qur'ани битадаббур ва тафаккур" ди. Калып ишенде Qur'анны уйлап, фикерләп укудан да файдалырак гамәл юк ди. Менә калыпта бит инде бар төрле ширләр, шулай бит. Шик-шөхбәләр бар анда, тәкаббурлык, хисетлек, көнчелек, ялган. Һәм менә шуларны давалап була ди, дару ичеп укол кадап түгел, юк. Менә шушы аятларны укып, фикерләп, шушы ширләрне үзендә булса, бетерү өстендә эшләп шушы аятлар белән кыямәт көндә җавап бирәсе була бит әле дип. Һәм шушы куркыта торган газап аятлары килгәч, Аллаһ Тәгаләдән куркып, һәм шулай ук өмет аятлары булганда, туктале, Аллаһ Тәгалә рәхимле бит, моны калдырсам, шушы гөнаһны калдырсам, шушы ширдән арынсам, ул бит рәхимле, ул мине инде гафу итер дип, өметләнеп, үзеңне өстендә эшләп, тормышны яхшы якка үзгәртергә тырышу. Һәм галимнәр әйтә: "Вал-матлуб мин Qur'ан хуа фаһм маанихи вал-амалу бихи" ди. Шушы Qur'анның ди төп максаты ди, һәм Qur'анның хакын үтәү ди, аның аятларының мәгънәсен белеп гамәлгә ашыру ди. Һәм күп дәресләрдә бит инде сөйләнгән иде, Qur'ан бит инде 3 максат белән иңдерелде диде. Һәм шушы 3 максатны үзеңә җыйганда гына син Qur'анның хакын үтәгән булырсың ди. Беренчесе, менә безнең әлхәмдүлилләh, ансы инде өйрәнәбез, тырышабыз инде. Qur'анны нәрсә өчен иңдерде ди? Аны белән гыйбадәт кылыр өчен, Аллаһка якынайыр өчен. Чөнки Qur'ан укып, бер хәреф өчен 10 әҗр савап алабыз, гыйбадәт, изгелек кылу. Qur'анны укып без намазлар укыйбыз, шулай ук таравихта да Qur'ан укыла, шулай бит. Ягъни Qur'ан укылмыйча бернинди гыйбадәт тә кылынмый. Һәр вакытта да Qur'ан аша гыйбадәт кылына. Ягъни беренче максат дөрес итеп, кагыйдәләргә туры китереп, аятларны укып гыйбадәт кылу. Менә шуның өчен иң беренче максаты Аллаһка якынаю, изгелек кылу. Икенче максаты менә без бүген сөйләгән нәрсә фикерләү, уйлану, мәгънәләренә төшенү. Өченче максаты шушы мәгънәләренә төшенгәч, уйлангач инде тормышка ашыру. Һәм менә шушы 3 максатны кеше үзенә җыйганда гына ул дөрес итеп мөэмин дәрәҗәсенә менеп Qur'ан белән яшәүче хакыйкый мусульман була. Әгәр дә бер максат кына юкка чыга икән ди, ул Qur'анны хакын үтәмәгән була ди. Шуңа да менә бу мәсьәләгә игътибарга лаек. Шуннан соң кайбер галимнәр әйтә, көнгә ди мәгънәсен төшенеп ди, уйлап, фикерләп укылган бер аят ди, хәерлерәк ди Аллаһ каршында ди. Анда Qur'анны ди укып чыгасың ди башына алып ахырына, әмма ләкин бернинди мәгънәсенә дә төшенмисең ди, уйлап та карамыйсың ди, җигереп кенә чыгасың ди. Бер аятың ди хәерлерәк ди, әгәр дә уйлап, фикерләп, мәгънәләренә төшенеп, туктамны гамәлдә кулланыймы, тормышка ашырыймы әле, моның белән яшим әле дип укылган аятың ди, син ди хәерлерәк ди. Qur'анны укып чыгуга караганда да ди, әгәр дә син аны уйлап, фикерләп, аңлап укымасаң ди. Аңа күрә иң беренче инде үземне чакырам, Qur'анны уйлап, фикерләп, шушы мөбарәк Рамазан аенда укырга тырышыйк, күбрәк укырга, күбрәк мәгънәләренә төшенергә, һәм шушы Qur'ан уку сәбәпле инде төрле калыптә булган ширләрне дәваларга, менә ул чынлап та Qur'анны укысаң, аңлап, фикерләп инде ул менә бу ширләрдән арына башлыйсың. Чөнки син беләсең, әгәр дә син көнче буласың икән, тәкәббер буласың икән, аятларны укыйсың да, менә бу калбендә тузан бөртеге хәтлек кенә тәкәбберлек булса, җәннәткә кермәс дип, анда бүтән кисәтүче аятларны
күрәсең, әгәр дә көнче кеше инде Аллаһның газабына дучар булыр дип, һәм башка төрле гөнаһларга төрле куркытулар килгәч, чынлап та куркып каласың һәм тыелырга тырышасың. Һәм чынлап та сине менә бу нәфесеңне тәрбияли. Безнең бит Рамазан айы ул әле сәламәтлек айы гына, теге ябыгу, тазару, давалану айы гына түгел, нәфесне тәрбияләү айы да. Нәфесне тәрбияләргә иң каты ярдәм итә торган сәбәп шушы Куръан укып мәгънәләренә төшенү. Чөнки Рамазан айы әле ул бу үзебезнең әхлак өстендә эшли торган ай, үзебезнең әхлакый сыйфатларыбызны яхшы якка үзгәртә торган ай. Һәм төп сәбәп булып тора инде шушы Куръанны укып фикерләү. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааладан һәр вакытта да сорыйк, шушы аятларны укып, вагазланып, уйлана торган калепләр бирсәйе, сәламәт калепләр булса иде. Аллаһ Таала безгә шушындый саф, чиста, пак калепләр насыйп әйләсен иде. Шушы Куръанны гел укып, тыңлап торасы килә торган. Һәм менә калебебез чынлап торып, сусап торсын иде Куръанны тыңларга, аны тыңлап ләззәтләнергә, шатланырга һәм Куръанга карата мәхәббәтебез тагын да артсын иде. Аллаһ Тааладан сорыйк, чөнки Аллаһ Таала шушы мәхәббәтне безгә салмый икән, бүтән бер нәрсә дә моны булдыра алмый. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр баршыбызга да Куръанны укып, фикерләп, мәгънәләренә төшенеп, аның белән яшәргә тәүфик хидаят бирсен иде. Ахыр чиктә инде гөнаһларыбызны ярлыклап, анадан туган бала кебек чистарынып, пакланып чыгарга насыйп әйләсен иде. Һәм шушы Рамазан аеннан соң да күп башка төрле изгелекләр кылып, Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен иде. Субханака Аллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.